Мен birinci Başkurt 20. mektepke 1973 yıldan 1 iyulunda direktör etip tayinlendim. Mektepte ataşeler büyük zor ağırlık bilen askan bitinde. Şulay bula karamastan oşu 1973 yıldan hunda əli bu mektepte işlev bik yengilden bulmadı. Nindi işler işlendi. Min kiloga mine tiklim kolektif 3 yıl işlep alganını min oşu əzir 3 yıl biraz tecrübe toplayan kolektifka işe geldim. Bulay iş yayga halınganını şulay bula karamastan min en birinci adrak okutuşlar, terbiyesler kolektifin yaڭartırga oylanım. Türlü fenlerden icadi işlegen yaڭısa okutuşlardı keltirge tırıştım. Şular bilen kolektifti biraz pullandırdım indi. Matematika okutuşları keldi, Rus dili, geografiya, kimya. Hem oşu kolektifti yaڭartı mektepte biraz okutu kimelin көтеріге yardım etti. Ağırlıklara келгенде, бұлай объектив ağırlıklara yeterlik ine. Lakin көбігі bizim partiya, devlet organları keltirip doğdurgan ağırlıklar oldu. Mene oşu oңай менен ben biraz 1974 yılda bulgan bir halde kıska gana aytıp söylep keterge aytamin. Oşu yıldın январында men adına günge özümdün yumuşlarına Moskva'ya barıp kelgen idim. Şu kanikul bütüge ülke komitetinde büyük zor bir kengeşme ötkərdiler. Şunda men Moskva'da sakta ülke komitetinin fen oku yurtları müdürü bizle bulup gitken mektepte tanışkan okutuşlar, terbiyesler menen höyleşken şul yatak bizim barını birinci katta şunun bilen tanışkan. Kıskahı şul mektep bilen tanışkan. Oşu men kaytı bilen ülke komitetinde kengeşme ötkərildi. Kengeşmeni ülke komitetinin sekreteri alıp bardı. Mena şunuhu kızıklı. Respublikala 3000'e yakın mektep işleyi yine ol yıllarda. Ülke komiteti şu birden bir mektep, 20'si mektep boyunca kengeşme ötkərdi. İlk kengeşmeni başlauğa, kengeşmenin başında ülke komitesi sekreteri kengeşmege yöneliş verdiğinde asıktan asık ol bulay etip bildirdi. Mene buğa tiklim üfüle üst milletçilik uzagi var ine, Başkurt Devlet Üniversitesi Tarih Dil İnstitutu birinci internat. Mene hazır 20. mektep asılı bilen üfüle tağı bir milletçilik uzagi barlığa geldi.
Oşunan sığıp, onlar oşu kengeşmele bizge bik zur mektepke gayip taşlanırlar. Bizim eştin yönelişi dürüst tügül tip taptılar. Onun şu taypılığı biz milli meselemle bulabız. Biz tilminen bulabız. Balalarga milli ruh birge tırışabız. Oşu kengeşme tamamlanımının mini oşu mektepte kilip tikşirgen ülke komitesinin fen hem okul müdürü bölügi müdürü uzine sakıtıp aldı. Hem asıktan asık eğitti. Yanı okul yılından hil mektepte başka sınıflarımla birletten Rus sınıfları asağız. Rus klaslarına balalar kabul edeceğiz. Min katı karşı sıktım. Min bulay ettim. Bu mektepte min asmağımın, min yapmayasakmın. Minin hüzün mağna şunda buldu indi. Biz bulayda eli heybetle başkırttığını bilmegen balalardı. Balaların kabul edeyini paraleline Urus klasların asu bu bizge ifrat zur ağırlıktı uzarayını. Şu akıra min bu takdimge karşı sıktım. Hem ortaban yıl hayın mektepke biz tik başkurt sınıfları kabul ettik. Min oşunan sıkıp şunu eytirgeydim. Bu mektepte işlegen her direktör, mektepten her yeteksihi oşu okutu meselelerin küteruge uzunun zor ölüşün indirdi. Minin bu mektepte hizmetim min ulayım oşunan pratik. Min ata eserlerge dayanıp oşu 20. mektepte Başkurt Milli Mektebi itip haklap alıp kalaldım. %50 yıllık jubiley elbette bu büyük bir vakıga min ösün kumulden kolektifti okuslar kolektifin ata eserlerdi tutuş üfü halkın oşu ulu vakıga bilen gimnaziyanın 50 yıllık jubileyiminden ısın kumuldan kutlayım. Uğuştar tileyim, min ulayım, min ışanam, bu mekteptin kilesegi yaktı zur, mektep, gimnaziya, ortabanda zur uğuştarga iyişir. Hunan tağı bir minin tilegim var. Elbette gimnaziyanın okutu meselelerinde uğuştarı zur, onu bir kimde inkar ete almay. O şunun bilen bir retten minin terbiye meselelerinde bir oşunday tilegim var. Bana yanı oku yılından Resey Kimel'inde terbiye ülkehinde programı kabul edildi. Belki o şu programı bu terbiye meselelerin yanı Kimel'e küterge yazam eder. Lakin min o şu umaymına şunu eydirgeydim. Bana milli mektepler olar tüplü bilim biriminden bir retten milli ruh bireler, til meselelerin kaliteler, oşunun bilen bir retten tağı bir eli
hal itilmegen tip min uleyim mesele var. Ul okuslarda Okutuşlar kolektifi güçlü, nık karakter terbiyelerge değiş. Çünkü zaman katmarlı tik oşu nıklı, güçlü karakterli kişilerine bugün zor uğuşlarga erişe alan. Rahmet. Уфага 20-нче мәктәбин ул вакытта директор булып килдем 85-нче ел. Теләк белән килдем. Чөнки минем башкорт телен белергә, башкорт телендә укытырга теләк илектән бар иде. Шамана 85-нче ел монда директор булып эшләй башланым. Мин 2 ел эшләдем ул мәктәптә. Ул вакытта теге я да күсеп йетмәгән бит башкортча укытырга, я русча укыта алмайбыз. Килгән балалар берәһлә дип әйтергә була. Менә мин 2 мәртәбә бит инде 1-нче класска кабул иттем балаларды. Башкорт телен юннап белмәйләр. Балалар ярай әле, ата-әсәләр белмәйләр. Балаларын җитәкләп алып киләләр. Менә өйрәтегез дип алып килеп безгә биреп китәләр бит инде балаларды. Шуңа кыйын булды инде. Эшләү кыйын булды. Анда күбрәк мин үзем дә авылда эшләп, теге урыс мәктәбендә эшләп, нисек башларга кыйынрак булды. Ну барыбер бер адым эшләгән бездер дип уйлыйм. Иң тәүле башланык инде шул теге материальный базаһын мәктәптән. Шунан бит инде безгә балаларды алып килә башладылар. Анда бөтә Уфаның пригородынан да интернат. 4 бала интернатта яшәй бит инде. 1-нче этажы интернат, 2-нче этажында шул класслар. Тар, кыйын эшләүе барыбер хәлегез yetkәнсә, башкорт телен укыта башланы. Дәрестән тыш, класс эшендә лә эшләргә тырыштык бит инде. Укытучылар бик тырышып эшләнеләр. Бик тырышып, бик зур теләк белән эшләргә тырыштылар. Шуңа күрә уже шул вакытта без аңланык, что башкорт телен анда теге дәүләт теле лә бик өндәшмәнек бит инде, белергә кирәк, укытырга кирәк дип. Мин уйлыйм, ана шул эш башланды. И укытучылар көчүһе белән генә. Анда бит әле бик теге рамула организация, райкомда, ул вакытта райкомына бик аңа, карашлары бер төрлерәк булды. Без инде үзебез теге әйтәләр бит, в своем котле кипели дигән күп, менә шулай итеп эште башланык бит инде. Уйлайм, менә шуңа хәзер сагыштырам. Хәзер мин бит инде барам, хәзер гимназияга барам. Ул вакыттагы эшләү, ул вакыттагы возможность, мөмкинселек хәзер икенче төрле. Хәзер бит и караш та икенче төрле ул туган телгә. Башкорт теленә генә түгел бит инде, бөтен телләрдә хәзер бит инде уже ил Россияла бит инде теге телләрен балалар белергә тиеш дип. Шуңа мин уйлыйм, элекке ни белән хәзерге мөмкинселекте сагыштырырлык та түгел. Ул класслар, ул кабинетлар, ул даже столовойна инһәң дә совсем икенче возможность. Тик менде теләк булырга тиеш, балаларды теләк белән укытырга кирәк, теге көчләп укытырга түгел. Самый главный шул бит инде. Шуңа бит инде без барыбер башкорт мәктәбе, башкорт гимназиясендә яшәйбез. Безнең мегаполис күбрәк бит инде
икенче телдә һөйләшә. Урыс телендә һөйләшәбез. Шуңа бу мәктәптә әле мин уйлайм, хәзер инде 99%-ка программаны ла үтәйләр, куйган теге стратегический максатын да нитәләр. Мин уйлайм, башкорт теле барыбер яшәр, балалар укыр, теләкләре булыр. Ну, күбрәк ата-әсәләр белән эшләргә кирәк. Менә бит мин үзем 1 класстан алып урыс классында укыдым. Но безнең закон былай ине. Укыйһың урысса, өйгә кайткач бер һүзле урысса әйтмәйһең. Но бездә ул телгә ул карашты өләсәй тәрбияләнә. Без әгәр һораһак дай хәлеп дип, ул аңламай утырган кеше була торгайны. Шуңа менә вынужденно теге тормыш үзе безне нитте бит инде. Кушты телде белергә, өйрәтергә дип. Шуңа уйлайм, яхшы эшегез яхшы, мәктәбегез яхшы, материальный база һәйбәт, исеме мәктәптән һез башкорт телен яхшы белергә тиешсегез. Әйбәт эшселәр, укучылар, кешеләр сыгарга тиешсегез. Фатима Хәмитовна Мустафинаның үзе исеме һезне мин уйлайм барыбер куша яхшы итеп эшләргә. Шулай бит. Менә нимәне хәзер мин инде үземдән эшемде, нимәне дөрес эшләнем, нимәне дөрес эшләмәнем, бүген йомгаклайм. Шулай бит инде мин теге вакытта белмәйнем. Укытучының эшен бит 1 көндән, 3 көндән, 5 көндән дә, директорның эшен тем более 2 көндән белеп булмайна, Путин да әйтә бит инде. Президент уда утырырга тиеш дип. Шулай бит инде. Менә укытучылар хәзер мин уйлайм, менә мин нимәне дөрес эшләгәнмен. Хәзер минем 5 нем бар, янсарым, 7 бүләм бар иде. Бер һәлә ситкә китмәнеләр. Башкортстанда укыналар, монда белем алдылар, монда эшкә калдылар. Берәүлә сит илгә китмәнеләр. Чөнки мин аларны бәләкәйдән алып, без йөртергә тырыштым, күрһәтергә тырыштым. Шуңа микән алар менә үзләре йөреп кайталар да сит якта, ой, Башкортстандан да яхшы урын юк икән диләр. Шуңа күрә менә теләк шулай инде. Башкортстан эшчеләрен, Башкортстан кешеләрен тәрбияләгез. Укытучыларга минем безгә шул теләк. Ябайдай төсләгән. Һаумагыз, туганнар, кардәшләр, коллегалар. Мин Хисабетдин Салаватулла Хайбуллин. Ошо гимназияны 1990 елдан алып 2004 елга тиклем етәкләнем. Ошо осырда мин без коллегаларым менән ябай мәктәпте гимназияга айландырдык. Гимназия ысул мәгънәһендә зур эшләр эшләнде. Гимназия эргәһендә илми тикшерү үҙәге, Ватан исемлеге илми тикшерү үҙәген булдырдык. Шул үҙәккә таянып дәреслектәр, яңа технологиялар, методикалар, технологиялар булдырдык. Шул дәреслекләргә, методикаларга, технологияларга таянып, яңа эшләрлек укытучылар алдык, укытучыларда әзерләнек. Йылдар күңелле булды. Әле лә менә мин килгәс карап йөрим, шатланып, ни өчен дигәндә без башлаган эш дәвам ителә. Күп юк диләр. Мин гимназия коллективын, гимназия укучыларын
оқушылардың ата-әсәләрді, мәктәпті білген үшін мәктәпті болдырған, ары ішіне давам еттерге ярдәм еткән кешеләрді барыгын да гимназияның 50 еллыгы менән юбилейы менән котлайым. Мен уйлайым, алдағы көндә лә Алла боерар, барыгы да без теләгәнсә, без әйткәнсә булыр. Рәхмәт.